İsənmisiz balalar? İsənsiz. Aynur, sen dersке hazır mı? Yoğalsa demiyorum, men dersga hazır tugul. Cevabın kıyı. Tağın nerse istey alasan? Ni üçün işini işlemedin? Men qonaqqa bardim. Biz anda kech bo'yi Xbox'da o'ynadik. Kimge bardın? Borislarga. Boris, Basali? Tuğan günün buldum elle. Kutlayayım. Yo'q, Aynur bizga qonaqqa g'ana keldi, tug'an kuniga tugul. Amin bik yaxshi xo'ja. Sen ana pristavkını da verdin mi? Әйе, шуңа башкалар укый алмаганнар. Tanışlık. Оқушылар, әйдәгез уйлыйк әле. Борис дөрес эшләгән mi? Әлбәттә дөрес. Кунаклар килгәч, син уенчыкларыңны дустыңа бирергә тиеш. Безгә аны балачактан ук әйтәләр. Артур бик әдәпле, тәрбияле кеше икән. Ярый. Кунакта үзеңне ничек тотарга кирәк? Әдәпле тотарга кирәк. Ә төгәлрәк әйтсәк, Пөхтә киенергә, исәнләшергә, кулны юарга, өстәлгә рөхсәт алгач кына утырырга, анда тастымал кулланырга, тыныч кына ашарга, хәлләрне сорашырга. Тыныч кына китап укып, бер почмакта гына утырырга да була. Яки дустың белән озак итеп Xbox'та уйнарга. Кунакларыгызга артык күп эш кушасыз икән. аңлашыла. Әмма ял итүдән башка эш турында да онтырга ярамый. Менә Катиниктер дәшми. Син үй эшен эшләдеңме? Эшләдем алсыда веремне. Минем барысы да әзер. Чөнки аны Борис кунакка чакырмады. Шуңа вакыты күп булган. Әми башка вакытта барлык кызларны да кунакка чакырачакмын. Бергә дәресләребезне әзерләрбез, аннары чәй эчербез, аннары уеннар уйнарбыз. Идеяң шәп, Артур, хуплыйм. Синең идеяң турында көндәлеккә дә языйм әле. Әти-әниләрең дә белсеннәр. Рәхмәт. Әмма мин сездән күчтәрешләрдә көтәм.